Исәнмесез, бөгелмә вакыйгаларына Хаят онлайн сәхифәсендә атналык күзәтү ясарбыз. Көтеп алган яз да җитте. Быел ул чатнама салкыннары белән шаккаттырды. 1 март көнне республиканың кайбер районнарында төнге температура -30 градуска кадәр төште. Халык март салкыннары килен көянтәсен сындырады. Синоптиклар бу сүзләрне дәлилли, җылы язга кадәр әле ерак. Язның 1 көнендә Татарстан президенты гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Рөстәм Миннеханов республика халкыннан җылы тәбрикләү сүзләрен кабул итте. Бөгелмәлеләр дә читтә калмады. Татарстан җитәкчесенә видео котлау юллады. Туган җиребездә эшли алганыбызга, яши алганыбыз белән горурланабыз. Сезгә зур рәхмәт. Сезне туган көнегез белән котлыйбыз. 2018 елда бөгелмә юлларын төзекләндерүне дәвам итәчәкләр. Быел эш 4 юнәлештә алып барылачак. Юлларга килгәндә КАМАЗ мастер командасы вәкилләре аларның торышын уңай бәяләде. Зур машина бу атнада бөгелмә юллары буйлап үтте. Республика районнарына сәфәр КАМАЗ мастер командасы оешуга 30 ел һәм Дакар ралли рейд ярышлары башланып китүгә 40 ел тулу уңаеннан оештырылды. Бөгелмә яшьләре белән очрашуга команда вәкилләре Дмитрий Сотников һәм Антон Шибалов килде. Бөгелмә елдан-ел танымаслык үзгәрә. Үзгәреш җиле быел шәһәрнең көнчыгышына юнәлде. Яшьләр сараенда инде төзекләндерү эшләре алып барыла. Чиратта Петр Ненастин исемендәге сквер. Әлеге вакытта ул шәһәрнең иң ямьсез урыны. Җимерелгән фонтан, тимер бетоннан корылмалар, ватык эскәмияләр. Аларны арт-объектлар олыштырачак. Шарлавык фонтан, төймә яктырткычлар, велоюллар, кинотеатрлар һәм башкалар. Бу атнада әзер проектны бөгелмәләргә тәкъдир иттеләр. Күмәк җыелып, аңа үзгәрешләр керттеләр. 2018 елны бөгелмәдә сәламәтлек саклау елы дип игълан иттеләр. Беренче адымнар инде ясалган. Балалар поликлиникасында, Үзәк поликлиникада, Карабаш бистәсенең табиблар амбулаториясендә бар куәткә төзекләндерү эшләре алып барыла. Йогышлы авырулар һәм Үзәк район хастаханәләрендә дә быел капиталь ремонт ясый башлаячаклар. Аларның торышы белән яңа сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков танышты. Ул шулай ук шәһәр һәм районның медицина советы утырышында катнашты. Министр бөгелмәнең демографик хәленнән канәгать түгел. Узган елда үлүчеләр саны туучыларга караганда 367 кешегә күбрәк. Бөгелмә районының кайсы авылында май аенда ук бакча җиләге пешә. Бизнес-леди әллә бәхетле анамы? 8 март 23 февраль кайтавазы. Булар хакында сез Бөгелмә авызы сайтына кирип укый аласыз. Безнең белән булыгыз. Кабат очрашуга кадәр.